Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Иң элек бүгенге тапшыруның төп темалары хакында. 52-нче комплекс автозавод муниципаль идарә итүче оешма карамагына күчте. Бу бирдә яшәүчеләргә нинди проблемаларны чишәргә ярдәм итер, Гүзәл Шихапова ачыклады. Җир мәйданы өчен бәхәс куерганнан куера. Машиналарын кая куярга белмәгән яшәүчеләр йорт яны участогын кире кайтарыр өчен көрәш башлады. Спортта, мәдәниятта, иҗатта ул безнең беренчедән дин белән бәйле. Физик һәм рухи яктан да көчлеләр келәмдә көч сынашты. Чаллыда мөселман яшьләренең милли көрәш буенча бөтенрәсәй турниры оештырылды. Милли җанлы татар кызлары исә җыр биюдә, аш суда осталыкларын күрсәтте. Татар кызы Таң йолдызы бәйгесеннән хәбәрчебез репортажы. Тамашачылар залына сезне дә чакырам. Шин шүрәлене күргәнем булмаса да, бүген Тукайның агачтан ясалган шүрәлеләрен күрдем. Аның белән сезне дә таныштырасым килә. 1 апрельдән 52-нче комплекс автозавод муниципаль идарә итү оешма карамагына күчте. Челны строй ремонт оешмасы комплекстагы 19 йорт өчен озак көрәш алып барды. Шәһәрдәшләр башта аерым идарә итү оешмасы төзергә теләде. Күп санлы җыелышлардан соң инициатив төркем автозавод муниципаль идарә итү оешмасына керергә теләк белдерде. 52-нче комплекста яшәүчеләрнең күбесе бу фикерне хуплады. Муниципаль оешма составына кергәч, комплекстагы проблемалар хәл ителерме? Хәбәрчебез ачыклады. 52-нче комплекста төзекләндереләсе йортлар җитәрлек. Челны строй ремонт идарә итү оешмасына караган вакытта җирле үзләре рәисенә быел капиталь ремонт программасына 52-нче комплекстан бер йортта кертелми дип белдергәннәр. Почему я говорю? Мы не заслужили, у нас все дома сыпят. Безнең йортлар ишелә, нигә безгә капиталь ремонт кирәк булмасын ди. 9-нчы йортта җимерләргә тора. Без дә шул кадәр акча түлибез. Безгә 26-нчы комплекстагы йортлар тагын да искерәк дип белдерделәр. Ә безнең ни гаебебез бар? Без үзебез комплекс өчен түлибез. 52-41 йортта шундыйлардан йортка 25 ел. Бирдә бер тапкырда капиталь төзекләндерү булмаган. Подъезд эчендәге электр щитларын подъезд тәрәзәләрендә алмаштырмаганнар. Комплекста капиталь төзекләндерү генә түгел, агымдагы ремонтта сирәк башкарылган. Шәһәрдәшләр гаризалар язса да җавап бирүче юк. У нас там, где камеры, Шүп камерлар янында стена ярыла башлады. Күп тапкырлар хатлар яздык, әмма игътибар итүче булмады. Бер плита ишелсә, калганнары да ишеләчәк. с мая по ноябрь месяц 4 двери меняли. Ишекләрендә алмаштырмыйлар, почта тартмаларын төзекләндермиләр, идәндәге плитәләрне ябыштырып куярга катнашмагына кирәк. Шуны да эшләмиләр, акча түлибез бит. Придомовая территория, но это ж порнография натуральная. Йорт янын территориясына карарлык түгел, җир сибеп төзекләндерәсе генә бит, балалар мәйданчыгы да юк. Еллар дәвамында проблемалар шишелмәгәч, комплекстагы 18 йорт җыелышта автозавод муниципаль идарә итүче оешмага күчәргә теләк белдерә. Оешма карамагында хәзер 27 йорт. Бер ел дәвамында сизелерлек нәтиҗәләргә ирештек ди муниципаль идарә итүче оешма җитәкчесе. 48-16 йортта бик күп эшләр эшләдек. Алар белән без ай сайын Советом КД белән ай сайын очрашып торабыз. Быелгысы елда балалар площадкасы әзерләү буенча йөрибез. Капиталь ремонтка тоже өйне керттек. Ишекләрне алыштырдык. Бик күп эшләр эшләнде. 48-16 өендә. 23-10 өендә шулай ук күп эшләр эшләнде. Капиталь ремонт бара хәзерге көндә. 52-нче комплексда зур төзекләндерү көтелә. Иң беренче эш итеп капиталь һәм агымдагы төзекләндерүне җайга салырга телиләр. 52-41 авариялы йортлар исемлегендә. Шуңа күрә ул киләсе елга капиталь ремонт программасына кертелергә тиеш. Гүзәл Шихапова, Тимур Ахметов, яңалыклар. 25-нче комплекста җир мәйданы өчен бәхәс бара. Биредә яшәүчеләр машина кую урыны булдыру өчен өй яны мәйданын кире кайтаруларын таләп итә. 25-21 йортында яшәүчеләр 20 елга сузылган проблеманы хәл итәр өчен беренче тапкыр җыелыш җыйды. Ел көне булуына карамастан җыелышка 25-21 йортында яшәүчеләр шактый иде. Көн кадагындагы төп мәсьәлә 25-21 йорты янындагы машина кую урынын киңәйтү. В 2011 году 2011 елда бу муниципаль җир иде. Аны шәхси эшмәкәр Полькинга бирделәр. Элек биредә 25-21 йортында яшәүчеләр машиналарын куя иде. Шунысы ачыкланды, әлеге йорт белән 33-нче мәктәп арасындагы җир участогы бу йортның җир кадастры планына керми. Биредә яшәүчеләр берничә ел рәттән машина кую өчен рәсми рөхсәт сорый. Машина йөртүчеләр тимер атларын, кеше сукмакларына һәм газоннарга куярга мәҗбүр. Ее просто продали. И продали, и кто-то сейчас за это деньги получает. А это наша территория. Почему вы за нее никто не борется?
İдара etу компаниясы хезмәткәрләре исә җыелыш регламент нигезендә үтәргә тиеш дип белдерде. Әлеге кисәтү шәһәрдәшләр арасында ризасызлык тудырды. А давайте в протокол напишем. А давайте председателя. А вы кто вот председатель? Давайте председателя колхоза выберем. И начнем тут перекапывать все к чертовой матери. Пшеницу, картошку сеять. Биредә яшәүчеләр кибет янындагы агачларны кисәргә һәм анда машина кую урыны ясарга тәкъдим иттеләр. Шул рәвешле өлешчә булса да өй янын бушатып булыр иде диялар. Нам таких обращений не было, чтобы спиливать деревья. Агачларны кисәргә кирәк дигән мөрәҗәгать кабул итмәдек. Әгәр дә андый мөрәҗәгать була калса, без шәһәр яшелләндерү хуҗалыгы директорына сәбәбен аңлатып хат язабыз. 25-21 йортында яшәүчеләр эшне ахырына кадәр җиткерергә уйлый. Инициатив төркем юлны киңәйтү, машина куярга кесәләр ясау өчен шәһәрнең башкарма комитетына хат җибәрде. Шәһәр җитәкчелегеннән рәсми җавап 30 көн эчендә килергә тиеш. Илсия Валиуллина, Гүзәл Хәбибуллина, Яңалыклар. Бүген бер юлы үш шәһәрдә укучылар өчен техник иҗат үзәкләре ачылды. Казан, Әлмәт һәм Яршалыда перспектива дип аталган инновация үзәкләре эшли башлады. Ачылу тантаналарын видеоконференция режимында күзәтергә мөмкин булды. Котлау сүзләрен республика президенты Рөстәм Миңнеханов та җиткерде. Хәзер республикада шундый 14 үзәк эшләп килә. Анда 10 яшьтән алып укучыларны кабул итәләр. Әлеге үзәкне булдыруга 7 миллион сум акча бүлеп бирелде. Шалыда әлегә робототехника белән 10 бала шөгыльләнә. Киләчәктә бу сан артачак дип педагоглар. Үзәк 400 балага исәпләнгән. Молодые ребята. Дизайн, робототехника, инженерлык өлкәсендә талантлары булган укучылар безнең үзәктә сәләтләрен тагын да ача алачак. Бәлки аларны яңа проектлары туар һәм үзәк ярдәмендә аларны тормышка ашырырга мөмкин булыр. 7 ел ял иткәннән соң КАМАЗ мәдәният йорты каршындагы фонтан быел янә эшли башлаячак. Бүген биредә шәһәр яшелләндерү хуҗалыгы хезмәткәрләре эшләде. Алар фонтанның форсункаларын алмаштыра, электр чыбыкларын көйли. Әлеге фонтанга уртача 40 ел. Хәзер ул шәһәр карамагында төзекләндерү эшләрен якын арада тәмамларга тиешләр. Шалыда барлык фонтаннарда 1 майда эшли башлаячак. Спортта, мәдәниятта, иҗатта ул безнең беренчедән дин белән бәйле. Физик һәм рухи яктан да көчлеләр келәмдә көч сынашты. Шалыда мөселман яшьләренең милли көрәш буенча бөтен Россия турниры оештырылды. Милли җанлы татар кызлары исә җыр биюдә, аш суда осталыкларын күрсәтте. Татар кызы Таң йолдызы бәйгесеннән хәбәрчебез репортажы. Тамашачылар залына сезне дә чакырам. Шин шүрәлене күргәнем булмаса да, бүген Тукайның агачтан ясалган шүрәлеләрен күрдем. Аның белән сезне дә таныштырасым килә. Проведите отдых в санатории Шифалысу и Жминводы. Создайте себе весеннее настроение. Дарим скидки на путевку от 3 до 15%. На целительные воды приезжайте в Жминводы. Телефон 36919. Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности, доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут». Узнавая о наших ценах, взлетают от радости. Квартиры в жилом комплексе «Крылатый» от 1 600 000 рублей. Сдача в марте. 78 24 32. Препарат Грипферон. Это профилактика и лечение простуды и гриппа даже для будущих мам и малышей с первых дней жизни. Международный институт экономики и права приглашает на дистанционное заочное обучение. Звоните 919 173. Международная компания Хауган, производящая лечебную продукцию на основе китайской медицины, приглашает всех желающих на встречу с врачом высшей категории. По адресу ГЭС 42/2, кафе «Хозяюшка». Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы һәм без дәвам итәбез. Шын татар кызы, нинди ул? Татар кызы Таң йолдызы бәйгесе шул сорауга җавап эзли. Конкурс 7 ел рәттән оештырыла. Бу елларда төбәк ара бәйгенең финалы узды. Анда катнашырга 20 кыз теләк белдерде. Финалга аларның 11 генә чыкты. Шалыдан, Минзәлә һәм Тукай районнарыннан килгән кызлар да бар. Финалга кадәр кызларга 3 ай дәвамында төрле сынаулар үтәргә туры килде. Гран-при исемен кем алды? Бу хакта Айгөл Юнусова сюжетында. Татар кызы Таң йолдызы бәйгесе гадәттәгечә Сара Садыкова исемендәге концертлар залында оештырыла. Бирегә инде шактый тамашачы җыелды. Кызлар үзләре соңгы репетиция ясыйлар. Тамашачылар залына сезне дә чакырам. Хәерле кич, исәннәрмесез, хөрмәтле
Тамашашылар. Тотар кызлары жер бүйігі астағымыны дәлілеп, кімдір мұңлы етіп жырлай, кімдір тыпырдаты бей. Гүлбану һәм бірінші театр спектакльлерінен үзік күрсәтушілер, мүнәжәт башқұрушылар да болды. Сәхнә түріне 11 қыз хужа, һәр қойсысы милләт ғөріф ғадәтләрін шағылдыра. Кызлар өзләрен хужабике боларак та күрсәтте. Бұрынғы ғадәт бойынша шегілген сүлгілер үстінде шәкшәк үшпішмақлар, манты, бәлеш һәм қас. Мен үшпішмақ пішірдім, чөнки ул безнең гаиләбездә буыннан буынга күчә. Үшпішмаклар бик матур чыкты. Миңа әни булышты. Бик зур рәхмәт әнигә. Ашу осталыгына кызларны әниләре генә өйрәтми икән. Татар кызы Таң йолдызы бәйгесе финалчылары өчен укытучылары да үрнәк. Мин инде укучым Киямова Айгөл өчен җанатар булып торам. Мин аның татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Без 35нче мәктәптән. Нишләр инде сез, җир шары? Ялвар иде микән? Нәйсән яңгыр? Düşәр иде микән алфары? Сүз әниләр турында бара. Татар кызы Таң йолдызы бәйгесенең үзәгендә узган ел сугыш темасы булса, быел катнашучылар сәхнәдә әни темасын күтәреп чыкты. Бу очраклы гына түгел. Кызлар бәйгедә дә әниләре фатихасы белән катнаша. Беренче ярдәмчеләре дә, киңәшчеләре дә алар. Без шигырьне әни белән сайладык һәм әни белән ятадык. Бергәләп аны бергәләп сөйләйбез. Рәшит Гәрәй шигыре әнкәйнең иңнәрендә. Бәйге нәтиҗәләре буенча Рәмилә беренче урын яулады. Татар кызы Таң йолдызы 2016 исеменә Рәфилә Шакирова лаек булды. Кызларның киләчәге дә зурдан. Кайсылары җырчы, табиб, кайсылары нефтехимик һөнәрләрен үзләштерергә тели. Әлеге милли чара инде 7 ел рәттән тышкы матурлыкны түгел, ә рухи, әхлакый сыйфатларның өстен булуын исбатлый. Айгөл Юнусова, Дмитрий Рачев, Яңалыклар. Татарстан ике телле республика. Байтак еллар татар теленең статусы аны тиешле дәрәҗәгә күтәрү турында сүз алып барыла. Үз телендә камил сөйләшергә теләүчеләр саны елдан-ел арта. Шуны күздә тотып, Казан дәүләт медицина университеты һәм Чаллы медицина көллияте беренчеләрдән булып татарча грамоталы язу осталыгын сынау буенча бердәм диктант акциясе уздырачак. Әлеге акция Татарстан Республикасы халыклары телләре турындагы законны тормышка ашыру, халкыбызның телен, мәдәниятен саклау һәм үстерү максатларын күздә тотып башкарыла. Акциядә катнашучылар Татарстанның кайсы гына төбәгендә яшәүләренә карамастан, бер үк вакытта кулларына каләм алып, бер үк текстны язарга тиеш. Бу акциянең төп үзенчәлеге бәйгедә катнашучыларга Габдрахман Әсәләмовның Ак чәчәкләр романыннан өзек биреләчәк. Автор үз әсәрендә табибларга гына хас булган шәфкатьлелек, үз хезмәтенә тугры булу кебек сыйфатларны пропагандалый. Һәм һәр кешегә аңлаешлы булган, бүгендә актуальлыгын югалтмаган проблемаларны күтәрә. Татар телен яратучылар һәм теләге булган барлык кешеләрне 23 апрель көнне көндезге сәгать 2-гә үзебезнең Яршаллы медицина көллиятенә чакырып калабыз. Рәхим итегез. Яз көне организм витаминнарга кытлык кичерә. Витаминоз булмасын өчен табиблар бал кулланырга киңәш итә. Бер кашык балда тәүлек дәвамында кулланырга тиешле витаминнар дозасы бар. Яхшы балны каян алырга безнең сюжетта. Пегановлар умартасы шәһәрдә ярминкәне беренче тапкыр гына оештырмый. Биредә балның 30-дан артык төре тәкъдим ителә. Даруханәгә барып йөрүсе дә юк, бал барлык ширкә дә дәвам. Бал кортлары аерым бер төрле үсемлек балын җыйсын өчен умарталарны төрле өлкәләргә күчереп йөртәләр. У нас очень много сортов меда. Бездә балның күп сорты тәкъдим ителә. Шикәр чире белән авыручылар, онкологик авырулар белән көрәшүчеләр өчен дә бал ярдәм итә. Без балны рамнарда саклыйбыз, ел әйләнәсендә суыртабыз. Шуңа күрә сыйфаты да яхшы. Кайбер төр баллар 3 ел шикәрләнми. Мисал өчен акация балы, ул шикәр чире белән интегүчеләргә файдалы. 1 литр сортлы бал алучыга 1 литр шешәк балы бүләккә. 3 литрлы банка шешәк балының бәясе ни бары 1000 сум. Шәһәрдәшләр монда мөмкинлекне кулдан ычкындырмаска тырыша. Каждый раз они приезжают ДК КамАЗ. Бу ярминкә КамАЗ мәдәният йортына еш килә. Ассортимент киң, перга, каштан балы, Башкортстаннан китерелгән бал сатып алырга мөмкин. Ярминкәдә бал гына түгел, умартачылык продуктлары да бар. Сухая перга – это комплекс всех витаминов. Коры перга ул тулайым бер витаминнар комплексы. Яман шиш авыруын да кисәтә. Шешәк серкәсе дә бар. Анда Б витамины күп. Ул иммунитетны ныгыта. Ярминкә 24 апрельгә кадәр КамАЗ мәдәният йортында узачак. Умартачылар иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр эшли.
Шәһәрдәшебез өйендә шүрәле яши. Юкә ағашыннан уйып ясау эшләре белән Габдулла Фәхразиев 8 ел элек шөгыльләнә башлаган. Аның үй түрендә бүген алар 10-га якын. Кул хезмәте белән күңел тынычлыгы тапкан шәһәрдәшебез һәм шүрәлеләр белән безнең журналист та күрешеп кайтты. Менә аның яшәрен урыны русча тайнигы да бар әле. Мин анда борынгы акчалар салып куйдым, анда хәзинә саклана. Бүгенге көндә Габдулла Фәхразиев өендә 10-га якын шүрәле яши, ләкин бердә шаярмыйлар, матур гына өстәл түрендә кунак булып утыралар. Әлеге үзенчәлекле шүрәлеләрне үй хуҗасы үзе ясаган, кемдер кушуы буенча түгел, күңеле кушканга. Әлеге композиция 8 ел элек ясалган. Биредә былтыр белән шүрәле беренче тапкыр очраша. Менә шушы эшеннән соң Габдулла абыйның инде эшләре бер артлы тизелеп китә. Аларның саны инде бүген 8-гә җиткән. Кичкенәдән юкә агачыннан төрле уенчыклар уеп ясарга яраткан Габдулла Фәхразиев үсә төшкәч, рәссамлык һөнәре аңа бу өлкәдә тагы да үзен сынап карарга мөмкинлек бирә. Бер эшне иң тиз дигәндә 2 атна ясарга кирәк, узак ясалганына 2 ай вакыт үтте ди рәссам. Минем төп эш коралларым шушы: өтөргеләр, тишкечләр, кискечләр, балта, пишкы. Вот, эшне башлагачтан тизрәк эшләп бетереп, нәтиҗәсен күрәсе килә. Ни өчен мин шүрәлене ясый башладым? Ул безгә бәләкәйдән ул әкият канга сеңгән. Аннан соң шүрәле бик тирән истәлекле. Бу эшләргә карап Габдулла Тукайның шүрәле поэмасы эчтәлеген тулысынча укырга мөмкин. Былтыр белән шүрәленең очрашуы, урман карашкысының кулы кысылу, бармаклар авыртуга түзә алмыйча кычкыру, башка урман шүрәлеләренең былтыр кысканга кычкыралармы быел дип көлүләре. Габдулла Фәхразиев бөек язучының суанасы кызыклы шәкерт әсәрләренә дә композиция ясаган. Ләкин барыбер минем үз героем шүрәле, һәр вакыт аңа тугры калам ди ул. Илсия Валиуллина, Алексей Иванов, яңалыклар. Шолуда мусульман яшьләренең татар милли көрәше һәм кул көрәше буенча бөтен Россия турниры узды. Витя спорт комплексына Татарстанның 20 шәһәр районыннан һәм Башкортстаннан 100-гә якын спортчы җыелды. Алар Татарстан Диния нәзарәте кубогына һәм хаҗга юллама өчен көч сынаштылар. Мондый турнир Шалыда быел 8-нче тапкыр уза. Татар милли көрәше һәм кул көрәше мөселман яшьләрен елдан-ел ныграк җәлеп итә. Спортчыларны һәм тамашачыларны югары дин әһелләре, ветеран көрәшчеләр шәһәр җитәкчелеге сәламли. Арксадитегез ин беренчедән мөфти хәзрәтебез исеменнән ук, Камил хәзрәтебез исеменнән аның Алла сәламнәрен сезгә җиткерергә һәм аның исеменнән ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу. Татарча көрәш ярышы 2 келәмдә бара, парлар жирәбә нигезендә билгеләнгән. Егетләр 5 үлчәү авырлыгында бил алышалар. Көрәш киеренке булырга ошый. Тиздән сабантуйлар җитән шуның белән көрәшләр кыш буе хәзерләнгәннәр. Алар менә шул сабантуйга чыгара алыннан үзләренең хәзерләр тикшерәләр. Көрәшләрнең бик уңганнар, бик матурлар, бик кичлеләр араларында Билбау көрәше буенча дөнья чемпионнары да бар, бик күп спорт мастерлары бар, ветеран көрәшчеләр дә бар. Көрәш бик гадел бара, тәртипле бара, матур бара, судьялар бик дөрес хикимдар итәләр. 85 килограмм көрәшче. 35 секунд içinde Зәйдә Руслан Хамидуллин саф җиңүгә иреште. Мөселман кешесе рухи яктан да, физик яктан да көчле, сәламәт булырга тиеш. Мөхәммәд пәйгамбәр үзе дә спортны яраткан, йөгергән, көрәш бәйгеләрендә катнашкан. Спортта, мәдәниятта, иҗатта ул безнең беренчедән дин белән бәйле һәм дин белән бәйле булгач инде ул гүзәл әхлак тәрбияләргә тиеш була. Менә шул яктан караганда, менә бу искиткеч зур матур чара инде Әлфәс хәзрәт ничә еллар үткәрәне. Турнирда кул көрәшенең абруе да елдан-ел үсә. Танылган спортчыларга яңалары өстәле. Быел армспортта барлыгы 32 ир-егет көч сыный. Ярыш 2 үлчәү авырлыгында бара. Нәтиҗәдә 70 килограммга кадәргеләр арасында беренче урынны дөнья чемпионы шәһәрдәшебез Рустам Хамидуллин ала. 70 килограммнан авырракларда былтыргы чемпион Биектау районы егете спорт мастеры Илдар Сәхипов җиңүгә ирешә. Хәзер кабаттан татар көрәшенә күз салык. Мөселман булгач дин ягыннан да көчле булырга тиеш дип уйлыйм. Ике яктан да мәчеткә укып, намаз укып кына ятырга димәгән бит мөселман булгач, ике яктан да дөньяны да алып барырга, динне дә. Милли көрәш һәм кул көрәше турниры 5 сәгать дәвам итте. Нәтиҗәдә 5 үлчәү авырлыгындагы көрәш батырлары Ширмешәннән Марат Кәримов, Әлмәттән Рөстәм Нургалиев, Азнакайдан Эдуард Усманов, Балтачтан Рустам Касыймов һәм Фәрхәт Файзуллиннар. Турнирның алу бүләген хаж юлламасын 5 батыр арасыннан жирәбә салу юлы белән Рөстәм Нургалиев ота.
Мөселман яшьләренең 8-нче берләштергән бөтен Россия турнирына репортажны җомга 22 апрель көне Кыйбла тапшыруында карагыз. Римма Әхмәтова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Бүгенге менә шулар, студияда Роза Хабибуллина булды. Яңалыклар белән кызыксынагыз, сау булыгыз.